Телекомпания «Вид» представляет. Киләчәккә нидер кләшиз белән бару ул юк иде ул вакытта. Җырдан башка мин әле гаиләмә кирәк. Стидергә куркам да инде. Әйтәләр бит инде, тамашачыны тәрбияләргә кирәк. Юк, күзен тәрбияләргә кирәк. Дөреслекне сорасам шәбрәк булыр иде. Бар тормышымны күрсәтәсем килми минем. Пенсия! Selam dostlar, sizning bilan men Oygul Burxanova һәм сез килдек итте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүген бездә кунакта күп кырлы, сәләтле, талантлы, шәп җырчы Илгиз Мөхәддинов. Сәлам, Илгиз. Сәлам, алай мактадың, конечно. Мин менә шулай торы сезне мойлап куям да. Аннан сезгә җаза бирәм. Илгиз Мөхәддинов уникаль тавыш иясе, юмор аның икенче исеме. Төпле ират. Хыялын беркемгә дә сөйләми. Шаян йылдызлыгында туган. Ничек хәлләрең, яңалыклар бар? Ярый, шөкер, яңа елны каршы алдык. Хәерле сәгатьләрдә инде яңа елда бары тик бәхет, шатлык кына көтеп калабыз. Ул хәтерләрдән саклап торсын инде Рабби Худам. Шулай дөрестән дә нинди яңалыклар, бәлки яңа проектлар бардыр. Гомумән 2026 елга. Ну, белгәнемчә, без Казан безнең бөтен ислам дөньясының шундый шәһәре нигезе була. Шуның өчен күп кунаклар көтелә. Аларда безнең үзебезнең сәнгатебезне, безнең үзебезнең иҗатыбызны, тарихыбызны, моңыбызны күрсәтергә тырышырбыз, Алла бирсә. Һәм инде киләчәктә дә хәерле булса, концерт сольный. Шәп. Хәерле булса. Күз тидергә. Булачак, Алла бирсә. Күз тимәсен, Алла бирсә булачак. Бу минем интерес сорашакмын, әйме? Әйдә әлегә интрига калдырыйк, аннан соң сорауга күчәрбез. Әйдә. Без күчәбез кагыйдәләргә? Әйдә. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслеклек әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Шундый кагыйдәләр, әзерме син? Әзер. Киттек, алайса башлыйк. Берсеннән курккан юк. Беренче сорауга күчәбез. ВКонтакте стенасында Так. беренче язылган сүзләрең нинди иде икән? Монда барысы да цитата, мин бер нәрсә дә үзгәртмәдем. Булар барысы да кавычка эчендәйме. Беренчесе, сердцем думаем одно, говорим другое. Все тип-топ. Я скучаю. Все наладится. Монда синең эмоциональ качельләр булган. Әйе, 2009 ел. Бу бит инде пубертат вакыты. Әйе, монда барысы да. Хисләр тулы, ташый, каяк куярга белмисең. Иң беренчесе булгандыр бу. Хәтта все наладится, мин һаман хыялый, авылга карап нәрсәдер елмайып көтеп торган кеше. Ләкин 2009 елда беренче булып нәрсә булган икән? Не, беренчесе булгандыр. Минемчә, ул вакытта ул хәтлек яктындагы киләчәккә нидер кләшиз белән бару ул юк иде ул вакытта. Ул вакытта мин гомумән үземне җырчы булармын дип уйламаган идем. Кем булырга дип хыялланган идең? Дөресен әйткәндә, мәктәптә укыганда мин музыка белән шөгыльләндем, әлбәттә. Укуымда теге яйбәт иде. Укытучылар да беркайчан да зырланган юк. Ләкин теге бөтен эшемне җырга багышлан дип андый уйлар юк иде. Ул теге югалган чак. Нишәргә икән, укытучым булмаса, гомумән укуга бармас идем. Беренчесе дип уйлыйм. Бигрәк теге сләгә иләйбер инде. Шуның өчен шул булгандыр инде. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк икән? Әйе, тагын бер сләгә ирәге. Әйе, тагын да начаррак икән. Теге мин үземнең өметләрем утырган идем. Аның кадәр булмагандыр инде. Әйе, искә төшереп утыр инде, нәрсә булган икән инде. Гомумән менә буларга карап, әйме, синең мәхәббәтең турында, кемдер синең йөрәгеңне шәлпәрәмә китереп ваткан кебек шикелле тоела. Буларга гомумән барысы да беренче, икенче, дүртенче, өченче менә шундый язмалар, әйме, чираттан булар киләләр. Һәм монда дөресен синең эмоциональ качель менә шулай торып йөрисең. Гомумән кем
Булды икән менә шул кыз синең йөрәгеңне шәлпәрәмә китергән вакытта, ул вакытта менә 2009 елда, һәм син хәзерге мөнәсәбәтләрдә нинди кеше бу безнең дөреслеккә гамәлгә күчкәнче сорау булыр инде, менә шул сорауга карата. Ул вакытта бит нәрсә уйда. Егетләр белән кая булса да мәсәле күрешеп, теге аралашып, каядыр йөреп, компьютер уеннары, әлбәттә, һәм инде менә шөгыльләнү ул вакытта хоккей траве дигән спорт белән шөгыльләнгән идек инде. Һәм инде җырлау. Ул вакытта бит 15 яшьтә кызларның ничек аралашырга кирәк икән белмисең. Нәрсә кирәк икән үзеңнән белмисең әле, хатын-кызлар турында әйтәсе дә юк. Һәм инде аерылуыбыз да менә минем өчен булгандыр. Чөнки теге ничектер бит шалтыратып, күрешеп, хәлләр белергә кирәк. Ул вакытта аны аңламыйсың бит инде. Хатын-кыз бит инде ул кылак белән ярата. Нәрсә кирәк? Внимание кирәк, әйме, һаман сүз кирәк, әйтергә кирәк, сөйләшергә кирәк. Ничектер җылтып торырга кирәк теге ушагыңны, әйме. Шуның өчен үзем гаепле идем анда. Мин аны аңладым. Аннары икенче булганда инде икеләтә теге 100% ташып дип үзем әйттем. Инде өченчедә күп пешкәч, өйләнгәч бөтен нәрсә ул өйләнгәнче инде менә бөтен нәрсәне хәл итеп, теге кулыңны айтып тотып, җайлап кайсы вакытта нитеп тә куясың, кайсы вакытта йомшак та булып куясың. Шулай булгандыр ул. Ләкин сиңа бу эмоциональ качель булу хәзердә хасмы? Әле инде хәзердән үстегез. Юк, хәзердә хас ул. Ләкин барыбер үзеңне әйтәмеш, менә тотып торасың. Теге аралаш теге җиктер әрләшсәң дә чыгып китәсең дә хәтер тора булай гына булмас. Беренчедән каты сүз белән үтереп тә була. Кешене теге күңеленә теге сүз ул теге слово не воробей диләрме әле? Чыгып китә дә аны кире кирип ул кешенең күңеленә теге гафу үтенсә дә, теге гафу сорасаң да, кичерсә дә ул сине барыбер күңелгә кирип утыра һәм кирәкмәгән вакытта килеп чыга ул. Шуның өчен Юстап курылыйсың әйтер өчен. Әйтер өчен, Юстап курылыйсың. Рәхмәт, бик зур ачык итеп җавап бирдең. Без инде хәзер күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Беренче булып нәрсә сөйләсәң, дөреслеккә гамәлме? Әйдә дөрестлек салыйк әле. Бу хәле ачылып киткәч инде хәзер. 2009 елларга тамгач. Гомумән синең белән таныша башлагачнан, синең җырларыңны ишеткәчнән, синең тавышыңны ишеткәчнән минем башымда сорау туды. Һәм менә бу сорау инде белмим, атналап, бәлки айлап йөридер минем башымда. Ни өчен консерватория бетергән кешеләр, ни өчен сезнең шикелле тавышлы кешеләр, алар бик каты популяр булып китә алмыйлар? Бу турыда күп нәрсә әйтеп була. Заманга да теркәлә бу әйберләр. Илһам абыйлар чыккан вакытта бер инде социаль челтәрләр дигән әйбер юк иде. Кешеләр беләдер менә, кешеләр кеше белән аралаша иде беренчедән. Икенчедән концертлар ул бүгенге менә biz хәзер шоуда утырабыз, име? Аны кеше өйдә утырып карый ала. Элек менә шул концертлар дигән әйбер генә бар иде. Радио, концерт, телевидение 3 канал, име? Шуның белән әппәр. Һәм кеше әлбәттә инде концертларга барып артистлар белән таныша. Кыяфәтләрен, җырларын белә, шулай итеп таныла артист, име? Бүгенге көндә 21 гасырда бөтен дөнья телефонда. Һәм ничек танылырга дигәндә менә статистика буенча караганда, көнгә 100 000 җыр чыга. Бөтен дөнья буйлап. Шул 100 000 арасында бер син чыгарсаң да бер көненә, ул бөтен нәрсә реклама әлбәттә кирәк. Төрле әйберләр, мөмкинлекләр, шул социаль челтәрләрдә күрсәтергә, нитергә, ул менә шуннан тора бөтен нәрсә. Үзең тыңлыйсың килсәң дә нинди булса да яңа җырны. Син 100 000 музыканы тыңлый алмыйсың көненә. Һәм ул анда кирип батып югала дип әйтәсең, әйме? Әлбәттә. Ул ниндидер менә әйтиклә безнең яңа гына чыккан Сөяркә спектакле, име? Анда чыккан иде 3 җыр Илмир белән иҗат иткән Илгиз абый шуларны сайлап алган иде бәхте безгә каршы. Менә шул 3 җырдан тагын бер генә тапкыр дигән җыр 6 ел элек Илдар абый Мубай җырлаган иде. Шул вакыттан ошаттым мин аны. Без аны яздырдык инде күптәннән бирле, име? Җырладык ничә. Ләкин менә ул вакытына туры килде. Сөяркә спектакленә. Шуннан гына ничектер танылып кешегә ошап киттеме соң. Аның бит менә вакыты туры килергә тиеш аның. Вакыты. Менә үзеңнең 20 көнләп концертлар куярга дигән максатың бармы? Хыялың дип әйтмим, максатың бармы? 20 көнләп юк.
Аның барыбер ничек дип әйтик, менә 2 көн концерт куясың, 3-4 көн ял итәргә кирәк. Тере концерт куйсаң әлбәттә инде. Әлбәттә. Чөнки җырларымны белеп, 20 көн бер артлы шулай итеп булмый. Җаны бөтен хисен беренчедән күчерә алмыйсың һәм ватыласың. Әйе. Шул 20 көннең эшлисең дә сау булып буланнар. Үзеңне саклар өчен юк дип әйтәсең. Үзеңне саклар өчен дә. Аннан да ансында бар. Чөнки җырдан башка мин әле гаиләмә кирәк. Әлбәттә. Әйе. Һәм инде ул синең өчен һәр чыгыш концертка һәр чыгыш менә сәхнәгә ул синең өчен ниндидер дулкынландырган бер әйбер булырга тиеш ул. Менә әйтерсезме? Ул 20 көн подряд булса ул Эш, обычный эш. әйе, ул табигый заводка бара торган шикелле дип Әйе. хис итә алам мөмкин. Инде хәзер синең сольный концертыңа кайтсак, шул планнар турында да сөйләсәң, әйбәт булыр. Сольный концерт ул әлбәттә инде бу елда булса хәерле. И күз тидергә куркамда инде Ходай. Сөйләсәң килмәйме? Мөмкинлеге бар инде. Тырышабыз. Менә хәзер январьның ахырында бөтен нәрсәне туплап, программаны җыярга дип өметләнеп торабыз инде. Иң беренчесе шул. Төгәл киләчәкмен синең концертыңа, Алла берсә көтеп калабыз. Алла берсә, Дуслар, сез дә Алла килегез, без күчәбез киләсе сорауга. Бәхеткә атла альбомының гомуми дәвамлылыгы ничә минут икән? О, син бигрәк шитрек сораулар сорасаң. Әйе, мин барысына санадым. 42 минут 12 секунд, 41 минут 14 секунд, 37 минут 27 секунд, 38 минут 18 секунд микән. Гомумән бу альбомда беренче татар альбомында дип күрдем, әйме, бәлки мин барлык альбомнарны тыңламаганмындадыр, ләкин монда сезнең кереш сүз бар. Сәлам дустым, мин Илгиз Мухуддинов. Мин Эльмир Низамов. Син әлегә безнең Бәхеткә атла альбомын тыңлый башладың. Кереш сүз бар. Әйе, Эльмир Низамов һәм синең кереш сүз. Әйе. Ул гомумән беренче булган әйбер дип аңлыйм мин татар Әйе. иҗатында, татар эстрадасында. Чыннанмы? Без Әйе. аның турында без ничек башларга дип белмәгән идек башта. Мен әйтәм, без бит менә үзебез шундый теге ашык кеше. Мен әйтәм, әйдә менә шулай итеп башлап карыйбыз. Сәламләп. Әйе, сәламләп. Һәм минемчә Шәп. ул шәп булгандыр инде. Шәп, шәп, Һәм менә шул ишуны калган җырларны теге җаен беләсең, менә шул кереш сүзнең бит әле ничә секунд барган истә түгел. Так. Ничә булыр икән бу? Ямасаң да, булай шатласаң да. Әйдә, булай дип итеп карыйк. Минем уйлавымча, яки 2нче, яки 4нче булырга тиеш. 42 минут юктыр анда у хәтле. 38 минут 18 секунд булсын. 4нче вариант. Алдык җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 42 минут. Әйе, 12 секунд. үзебезне яратмыйбыз икәнбез. Менә рәхәтләнеп 42 минут тыңлап була синең альбомны. Чыннан да Синең шулаймыни? һәм Эльмир Низамовның. Әйе, дөрестән дә шулай. Гомумән бу альбом бик матур альбом. Сез дә кирип тыңлагыз, барлык музыкаль площадкаларда бар. Әйе, без бик рәхмәтле булырбыз. Сез менә барлык җырның нәрсә кичергәнен дә язып җибәрсәгез, Әйе. чөнки җырлар туа менә шундый нидер тамашачыдан кире килгән Кайта аваздан, әйе. Шәп, күчәбез. Дөреслеккә гамәлгә. Нәрсә сөйлибез, дөреслекме, гамәлме? Гамәл булсын әле. Гамәл булсын, шаратлашка. Әйе, әйдә, гамәл. О, мин сиңа гамәл уйлап таптым, мен бер кызыклы гамәл. Мин сиңа хәзер җырларның начар кыска эштәлеген сөйлим, әйме? Аның кыска эштәлеге начар. Чөнки аны мин яздым. Афыйсыз. Киттек, беренче җыр. Ул йокыга тала алмый. Аның кемнедер күрәсе килә. Күрә, кызара, юкка чыга. Көн сайын шул хәл кабатлана. Вадим Усманов, Чулпан Йылдыз. Чулпан Йылдызы дөрес, ләкин Вадим Усманов түгел. Чулпан җыры. Әйе. Кемнең? Вадим Усманов. Юк. Композитор. Юк. Композитор, тукта, син композитор әйтәсең, ә кем Әйе. җырлый? Аны күп генә җырламан. Илһам абый да җырлый, Раяз да җырлый. Кем генә мин сиңа композиторларны әйтәм. Монда мине хәзер син электр аласың бит.
Мен барысын білмем. Вадим, менә шигырьне искә төшерә алмыйм, кемнеке икән? Қора, мен вообще мында әлі сен тіге бүтін обширный информация бересің. Шәп, дұрыс. Тырышасың теге бит нәрсәне теге. Син әйткәч тә, әйтәм, йолдызлар шунда. Син сөйли башлагач та һәр көн сайын шулай димеш, һәр көн шулай искә төште. Бу Илһам абый Шакировның Илһам абый, җырлавында әлбәттә. чулпан. Иң беренче җырлаучы Илһам абый иде, әлбәттә. Аның Әскәр абый сөйләде дә тарихларын, Вадим абый ничек бөтен көйләрен туры китереп, Илһам абый белән аерым күрешеп, теге яздыру процессын әле видеосында күрсәткән. Бик кызыклы шул хәтле. Әле шундый легендар җырчының теге барыбер эш ничек менә бөтен нәрсәне җайын китереп эшләгәннәр. Чөнки ул аеруча бөтен Илһам абыйның записларыннан тора. Әдәлән диңгез һәм ул минемчә. Әдәлән диңгез һәм чулпан. Җырлыйсыңмы? Чулпаннымы? Әйе, җырлыйм. Әйдә. Хәзер үкме? Син шулаймы? Йолдызлар сүнде, төн узган инде, бер йолдыз калды, ул чулпан иде, ул чулпан иде. Кемне көтәсең, таң сайын ялгыз, әйт әле миңа, эй шаян йолдыз. Аранжировкасы белән шәүрәгә алып. Үткән менә трибют концертында Нурая җырлаган искиткеч. Әле сез трибют концертының альбомын чыгардыгыз шулай. Әйе, 12 декабрь чыкты. Бу искиткеч. Искиткеч. Бу менә үзенә каратышыннан тарихка керә торган бер концерт дип өметләнеп калам. Без аны төшердек, Шаян ТВ каналына төшердек һәм безнең Шаян Shorts яңалыклар программасында аны карый аласыз. Шәп карагыз, зинһар өчен. Бу менә киләчәк буынга аеруча. Без икенче җырга күчәбез. Мен сиңа укыйм. Бу җыр заманча җыр. Так. Хатын-кыз аны җәлеп итәр өчен ир атка нәрсә эшләргә кирәк икәнлеген аңлата. Сату алу мәсьәләсе монда. Заманча җыр бу рус җыры. Кем? Аурак име? Истәлеге. Әйе, бу теге беләсеңме теге? Тегендә бит, менә күрәсеңме син? Нигә эшен? Анда мәгънә бар иде, монда что-то мәгънәсез бу нәрсә. Ну, җыр турында да әйтеп була дип моңлыйм мин. Инде теге. Ну теге тарихы юк. Монда искиткеч тарихы. Юк, мин берничә берәсе дә башыма да килми моның турында. Базовый минимум мия бойка. Это базовый минимум. Юк, мин аны тыңламыйм. Менә шулай. Син бу җырны беләсеңме? Юк. Белмисең? Юк. Күчәбез килә сорауга, моны син белергә тиешсең. Бу җырны мин дөрестереп аңлатсам сиңа. Миннән дә шулай ук тора. Җырчы үзен кем беләндер чагыштыра. Анда үзен күрә. Ансыз яшәүнең мәгънәсен күрми. Бик начар мөнәсәбәтләр турында мөмкин, созависимые отношениялар турында кебек тыйла, кебек. Монда кебек сүзе. Так, әйдә алайса, чит илме, урысныкы, татарныкы? Шу ярты эстрада. Бик матур җыр. Ярты эстрада бит бу. Үзендә аны күрә. Мин үземдә уйлап утырам, мин бит моңа туры килгән 4 җырым бар. Үзендә аны күрә. Менә монсы. Үзендә аны күрә. Яшь җырчымы бу? Юк, ул инде бездән китте. Әлеге җырчы. Ага, уже җиңелрәк. Мин ул син ди. Син ул мин ди. Я это ты это я, и никого не надо. Кем әлеше? Исемен искә төшерә алмыйм. Моңа башлана. Я это ты. Мурад. Фамилиясы... На? Карали, юк, искә шал. Насыров? Насыров, точно, да. Мурат Насыров. Әйе, Мурат Насыров. Җырлыйбызмы? Сүзләрен дә белсәм әлдеген. Әйдә, әйтәм сиңа хәзер. Бармы? Я это ты это я, и никого не надо нам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Все, что сейчас есть у меня, я лишь тебе одной отдам. Я это ты это я, и никого не надо нам. Шә. Ну,
Да. Каластан Мısından şey başıma келмеген екен енді бұл бүтін ешінен де. Анық сөздерінде Иштелеге топ-топ келебі. ничексің? Ышадымысың иштелеге? Ышаганмы? Үштәлігі шаған. Айы. Сыңысы. Так. Мұнысын мен алдым теге әзірәк кенә консерваторий деп әйткәчләр. Әзірәк кенә Әйдәле. бу. Шундыйрак булыр. Әйдәлі. Яшь егет барысында күңел ашырга чакыра. Хатын кызда бар. Ул кушыла, ләкин үзенең тормышының начар бетүен көтеп, сизеп ала. Һәм моңсу гына күңел аша. Бұл арема, романсма? Опера? Опера. Ну, бүтін татар операларын ешке Татар операсы түгел. Татар операсы түгел? Юк. Шит ил операсы. Шит ил операсы. Иң танылган операларның берсе дип әйтим. Ну, ай, алар... Бүтін танылган. Алар әс түгел шул. Әйе. Паяц? Мм. Юк, онда күңіләшмей шул. Әйе, Рейди понячу мында- жылы уланда. Бұл... Монда шулай итеп ачылып китә опера. Кімнің? Россини, Пучини, Верди. Верди галактик. Верди? Верди. Верди, Так, Верди. Травиата. Си черто. Так, Ла Донна Мобиле бұл бәлки нидер? Герцог? Юк, әйттең бит. Син кемнең җырлавы турында әйтәсеңме? Әйе. Мин гомумән операның исемен әйттем. Операның исемен генә. Всё, Травиата. Травиата, Әйе. Травиата. Всё. Хух, мин дә экзамен биргән шикелле булды. Так, анализ музыкальных форм сдадите завтра. Ну все. Ой, уля. Дулкынлана әйтәм бит. Әзрәк тавышларым да калтырый башлады. Дөресен дә Джузеппе Верди операда Травиата. Менә шундый хәлләр. Моннан үзең җырлый алсаң, шәп булыр иде. Так, андагы Берер. Травиата. La donna immobile, qua più malvento, muta d'accento e di pensiero, sempre una mobile, leggiadro viso, i pianti in riso e mesaniore. La donna immobile, qua più malvento, muta d'accento e di pensiero. E di pensiero. Pensier. Только киттем бугай анализдан. Юк, мотор. Мин бер нәрсә дә аңламыйм, миңа мотор булды. Сез дә языгыз вообще шикарно булды ягасы. Шәп. Рәхмәт үзер менә шундый гамәл булды, кызыклы Әйе. гамәл. Күчәбез киләсе сорауга. Руслан Хафизов белән бик аралашасыз, әймәт Әйе. безсез, безнең коллегабыз. Элеккегә сәлам. Аның юк бар сорау рубрикасы бар иде, ул аны күптән Әйе. төшерде. Әймә синең белән һәм Илгиз белән, Әйе. Шәйхразиев. Әйе. Синең ул рубрикада 4нче җырың нинди иде икән? Ого. Аха, беләсеңме, сөеклем, син минем бик бәхетле булыр идем җырым икән. Ну, Хафизов. Алмасын инде шалтыратсам. Бәлки сөйеклемдер. Алабыз җавапны? Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Дөрес. Хафизов. Афәрин. Ул теге элемтә дигән әйбер бар. Монда да булышты. Мунара булышты. Рәхмәт, брат. Сөеклем дигән җыр. Афәрин. Беренче дөрес җавап. Воу! Мәсәлән, күчәбез тиз генә киләсе сорауга киттек. Сәйлән фестиваленә син жюри булып килдең. Әйе. Әлеге ярым финалга син нинди кием кидең икән? Синең җавап вариантларың: тән төсендәге пиджак, бизәкле водолазка, шакмаклы пиджак, сызыклы күлмәк, рубашка. Так, мин анда бит бер тапкыр гына булмадым. Или бер тапкыр гына булдыммы? Бу 2022 ел. Ой. Инде 4 ел үткән бит инде. 4 ел инде. Кабит 26-нчы. Так. Тәнсендәге пиджак. Пиджак нескә төшерә алмыйм мин нигәдер. Или кигән микән? Хәй, үземнең киемнәремне искә төшерәм. Гардероб күз алдымда хәзер. Әле монда 2022 Сызыклы елның күлмәк ак булырга тиеш. Һәм ни бугай? Яки кара төстәге сызыклы? 4нче. сызыклар яратасың, әйме? Әйе. Алдыр җавапны һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Ике булай. Юк, Икесе дә- шахматлы. Монсы шахматлы. булган икән. Әйе, ансы. Син рәхәтләнеп дөрес җавап бирмәдең. Күчәбез дөреслеккә гамәлгә.
Нәрсә сөйлибез, дөреслекме, гамәлме? Әйдә дөрестлек булсын бу юлы. Илгиз Шәйхразиев белән сез окей Олия тапшыруына килдегез. Әйе. Әйме? Һәм анда Илгиз синең турында син үзеңә башка битләрдән, башка аккаунтлардан комментарий язасың дип әйтте. Так. Дөресме икән бу? Юк. Дөрес түгел? Дөрес түгел. Мен булай эшләгәнең юк. Юк, бер кашан да. Мин үз шелтәремдә карамыйм. Әле икенче, өченчене нитер өчен. Вакыт кирәк бит. Вакыт кирәк. Ну, аны дөресен әйткәндә теләк тә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Синдә теләк юк. Юк, теге бар тормышымны күрсәтәсем килми минем теге. Андый теләк юк та ул. Аннан тыш менә теге концертлар буласы икәнен, җыр чыкканнар икәнен, ниндидер шәхесләр белән күрешкәнен күрсәтәсем килә анда. Ансы әлбәттә кызык. Менә бу популярлыкка да бит инде бик кирәкле нәрсә, социаль җиләкләрне алып бару. Ансы да бар, ие. Әйе. Ләкин менә былай карап утырасың, төрле җырчыларны әйтик теге галәм киңлектәге. Ансы бар. Алар күрсәтми үз дөньясын. Күрсәтми шул. Юк шул. Ну, дөресен әйткәндә аларның вакыты да юктыр инде. Болай карасаң. Чөнки чыннан да бездәге без эшләү белән алар ничек эшләү икән, ул әлбәттә инде айырма. Ә безгә менә безнең татар эстрадасына, татар иҗатының дөньясына шул уровеньга менү өчен күп вакыт кирәк булыр микән? Шул дәрәҗәгә менү өчен. Минемчә, әз түгел. Безгә үзебездән беренчедән нидер теге шул шикне алып куярга кирәк. Үзебездән эшләргә. Менә әйтәләр бит инде, тамашачыны тәрбияләргә кирәк. Юк, үзеңне тәрбияләргә кирәк. Сиңа башта үзең шикләнсәң, тамашачы сизә аны, син шикләнгәнеңне. Һәм менә шуны алып ташларга кирәк, ничектер, алга дәвам адым эшләр өчен. Әлбәттә, гаепләячәкләр, ничә сүз әйтеләчәкләр, ләкин ул көтелгән әйбер, аларны да гаеплиләр. Нәрсә инде бу дип, нинди җырмы инде бу. Аны табигый, аны үтмичә булмый. Минемчә. Ә син хәзер нинди дәүтә? Син шул Нәрсәне шикне... нитәсең, кайсы вакытта җырны чыгарасың, әйтәләр, нәрсә инде. Әйе. Җырмы инде, татарча түгел бит. Насың заманында әле һаман бер тапкыр ачуым чыкты да. Әйдәмәйдәгез әле, менә шул иң танылган Илһам абыйның җырсын алык та, җырын. Идел буе кайнарым әйтәм. Менә алдым да и аша үткәреп Илһам абыйның тавышын алып куйдым. Гафу итегез, заранее. Әйтеп куям, бу бар тик эксперимент өчен генә иде. Мыскыл итү түгел. Алып куйдым. Ике җыры бар. Ике җыры. Идел буе кайнары һәм Гөлмәрьям дигән җыр. Гөлмәрьям икесе дә Илһам абый җыры. Икесе дә язган үзе. Алып куйдым, тыңлатам. Бу бит инде теге тыңлар, безнеңчә түгел бит инде. Берсе твист шундый ул. Ә икенчесе Идел буе кайнары ул теге әйтик нинди жанрга шагандыр инде. Теге Элвис Пресли шикелле, Дорс теге шундыйрак ни. Һәм әйтәм, әйдә кушып куям тавышын. Илһам, ничек инде? Әйтәм, ну заманда бит инде прогресс иде. Алар да бит инде үз теге халык җырларын әлбәттә теге танытырга, ләкин җырчы үз иҗат җимешләрсез тарихка керә алмый. Адым эшли алмый. Ул бит шәхес булып калырга тиеш. Халык җырларын бөтенебез дә җырлыйбыз, ләкин менә үз иҗатын калдырган, тудырган, индивидуаль бул. Менә ул менә шул җырга менә шундый тавыш белән җырлады. Рәхмәт, бик зур ачык итеп җавап бирдең. Күчәбез киләсе сорауга. Тормыш иптәшең Диана белән төшкән фотографиялар Ничәү дип сөйләсәң? Әйе, ярамый грамм аккаунтыңда. Шутсыз. 115 булсын алайса. Булсын. Чөнки мин сөйгән ярым белән еш фотога төшәм. Әйе. Еш. 115-не алдык. 115-не алдык. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Әйдәле. Yes. Матурым, гафу. 115-ен нитеп куябыз да бу чыкканча. Әйе. 115 була. 115 була. Дөрес шутламалар дип әйтербез. Шеф, күчәбез дөреслеккә кирәмәлгә. Нәрсә сөйлибез, дөреслекме, гамәлме? Так, теге юлы дөреслек иде. Гамәл булсын. Хәзер күзне йомып, үзебезне ясыйбыз. Әйме? Һәм әлеге ясалган рәсемне автопортрет була бу. Ясалган рәсемне Ярамаграмның аккаунтының фотографиясы итеп куярга кирәк булачак. Дөреслекне сорасам шәбрәк булыр. Бәлки. Ничә көнгә? Әйдә Бер сәгатьме? Юк, әйдә итек хотя бы 2 көнгә. 2 көнгә. Әйе.
Мен әйтмәкче бер Хәзер атнага гыйнвар. дигән син сорауга шуннан. Тынычрак булар ярый. Шәп. Так. Киттек ясыйбыз. Әйдә ясыйбыз. Киттек. Ай, Ходаем. Яни, гафу. Малайыңды бузып языйм. Нинди инде мин ха? Гомумән рәсем дәресләрен ярата берем. Рәсем дәресләрен? Юк, мин рәсем ясый белмим шул. Мин шигырь язып карарга тырышкан идем заманында. Мин дә. Сөйлимме? Әйдәле. Ике строфасын, ике строчкасын хәтерлим. Урамда буран, ә мин өйдә утырам. Бетте. Ничек? Краткая сестра таланта. Әлбәттә, Чехов минем яраткан язучым, шуңа күрә мин шундый шәп шигырь яздым. Дөресен әйткәндә, ничек ясыйм шулай булыр инде ул барыбер. Әйтәм син үземне. Ә син нинди шигырь яздың? Ул мәктәптә генә булган иде. Үләм. Әйдә. Телекомпания вид представляет. Бик матур. Шәп, әйе, миңа да бик шибәр, бик матур. Моны фотографияга төшерәсеңме? Әйе. Әйдә. Әйдә, минем телефонга Әйдә, төшерсең. төшерәм синекенә. Мәсәлән, ни? Иреннәре дә матур әле аның. Чәчләре дә. Соң. Митхунчик Раборди. Кем? Митхунчик Раборди. Индийский тегели барча актер. Инди актерлары. Белмим инде. Әйдә, мин үземне ясыйм. Әйдә. Әйдә. Мин карандаш кына алам. Ну, әйдә, ни алыйм. Әмма синеке шикелле булсын. Менә шигырьләр турында әйттең дә, Әйе. Әйдә, син сөйлитер, ә мин Мин ясыйм. искә төшерде буласың, мин аны мәктәптә 8-нче, әле 7-нче Мин класста. төшердем бит менә ике строчкамны үзем. Мин юк, мин искә төшерә алмыйм. Мин аны яздым да, үземә аннар башта укыдым да, әйтәм, гениально. Әлбәттә. Башкача булырга мөмкин түгел. Тукай бит күңелдә теге. Аннар укып чыктым да, тагын әйтәм, алдына ташладым. Сау буласың. Ничек яздым, шулай ташладым да. Шул бер генә тапкыр булдымы? Көйләр Көйләсенә шулук иттирәдә ниткән идем, мин язган идем мин. Мин ясап карыйм. Яса. Һәм бәлки шулай ук, әгәр дә матур килеп чыкса, куярмын. Син дә куясың инде? Ярар. Бер үк төрле булсын, әйме? 2 көн бит инде. Ике көн бит инде. Ой, Теге үзе казыганда үзе килеп ләккән. шулай булсын ди. Так. Уңрак. Теге бозып утыра торган кеше бар бит әле теге. Ашанам бит әле тукта. Син мине яхшы кеше дип ышанып утырасың. Әйе. Мин үзем дә күрмим әле, әле булышам шуннан. Булды. Син барбы җаена китереп ни дисең? Монда ясаганмын борынын. Ну ладно. Ярар, менә моны мин авага куячакмын үземә. Ошаганмы? Мин күлмәктән. Шәп. Менә шундый кызыклы гамәл булды. Күчәбез килә сорауга. Ок Алия тапшыруының икенче турында ничә балл җыйдың икән? 1, 2, 3 яки 4. Илгиз ничә җыйды? Әйтә алмыйм. Илгиздән әзрәк исемдә. Ага. 2 бугай. Алдык җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. 2. Афәрин. Дөрес җавап бирдең. Афәрин. Күчәбез. Рәхмәт. Соңгы сорауга. Әлеге фотода ничә бильярд шары бар? Бу синең битеңдәге фотография. Син моны куйгансың. Бу аңладым. Бу Әйе. консерватория фотосы, аңладым, искә төште. Консерваториядә шулай бильярд бар. Элек. Рәхәтләнеп күңел ачып яшисез икән. Юк, ул булай гына тормый анда. Консерватория бильярд клубындагы бу бит инде ничек дип әйтәләр? Бильярд игра королей, как шахматы. Шуның өчен консерваториядә шул бильярд клубына керелгән бер бина. Ничә шар булган икән менә синең фотография. Булган 13 булсын. Алдык. Җавапны. Һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Шулай буласы булган генә инде, шар конечно. иде монда. Күчәбез. Дөреслеккә кәмәлгә. Нәрсә сөйлибез?
Дөрестлек. Біз сенің белән уенга күчәбез. Блиц опросны мин сиңа бермичә калдыра алмыйм. Блиц. Сиңа хәзер берничә сорауым булачак. Ул сорауларга кыска гына иттереп җавап бирә кирәк булачак. Уйламыйча. Әйе. Теге күңелдән нәрсә бар. Әйе, Телеңә нәрсә килә. Әйдә. Әйе. Беренче балачак крашың кем иде? Майкл Джексон. Шәп. Мин аны тыңламадым, ләкин ул легендар кеше, шәп Космос. дибет. Әйе. Яшүсмер чагыңда эшләнгән иң бунтар әйбер гамәл ул нәрсә? Мәктәптә. Бер тапкыр дуска исемдә минем менә беләсеңме, нидер акылсыз бер әйбер эшләдем. Мин дуска барып бик төнгә калдым мин. Азиянда. Мин кварталда яшим. Телефон сүнгән, әлбәттә, бу бит инде табигый әйбер. Өйгә кайтырга җыендым. Сәгать кичке ниләр Азияндан бит инде кайтып җитәргә кирәк. Акылсызлык инде бу күбрәк, жүләрлек. Акчасы бар, яки күп түгел, такси алырлык, ул хәтле юк акча. Хәзер чыгып киттем, бу Азияны әле үземгә түгел дуслар белән бергә идек, бугай. Или чыгарып ташларлармы безне шунда әллә нәрсәдә кылдык без. Дус егетебезгә киттек. Ул әтиәнисләренә әйтмәгән. Без киләсе икән. Монда ни бу шыпырт кына әйтеп утыра икән. Да, бер үзем дип. Монда әтисе яки әнисеме шикләнгән, бигрәк теге сәер дип. Апасына шалтыраткан, апасы килгән, монда итләрне ниләрен күргән, безне чыгарып җибәрде, безне кичке 9-мы, 1 сәгать кала, нигә комендантский часка. Без бит мәктәптең 9-нчы классындамы, 8-нчы классындамы. Ниләргә әйтелгән, дусларга киттек дип дигән. Всё, безне куып чыгардылар. Әйе. Әнче кайттыгыз? Кайттык, җәяү киттек, остановка янына барып җитәбез. Бу кыш. Мин вакытта пальто кара бар иде. Күрдек, автобус килгән. Шабабыз. Ул анда тегени инде тапталган урын бар бит, жол бар бит инде. Мин шаккына уң якка басып, кар тегени пыяла шикелле. Ас качып китеп, моннан киселде. Кан шәшри, егетләр шаба, кемгә карап әйтергә. Үзем дә сизмәгәнем әле. Аннары гына теге шауыккан барда, әйтәм, нәрсәсен бу? Теге нитәм дә, мин җуш дип торам бит инде. Шабам да ни силкә барам карасам, теге конга баткан кул тегенде, теге тизрәк нидер яулык кемнәндер алып, шул карда җуып теге нине ябып. Йөгерәм вакытта. Йөгерәбез, әле кемдер туктатам дип, автобусны туктатырга кирәк бит әле. Шабып өлгереп бетә алмый, автобус китә. Шулай итеп җәяү киттек, без бөтен Азияны буенча кайтабыз, булай булмый бит инде. Әйтәм, төнне әни күрсәбез, хәсәт 11-дә кайткан бәр үтерә. Бит кешегә кунакка киткән кеше. Булай булмый, безнең дустыбыз Наил. Әйдәгез, егетләр, миңа барабыз ди. Әни хәлгә керә ди. Наилгә киттек, шунда кундык без. Әни белмәде инде бу. Әни белмәде, без хәбеләшәк инде. Хәбеләшәк инде. Үлеш. Шәп, киттек, киләсе сорау. Йокыга китә алмасаң ни эшлисең? Аска төшәм дә, нәрсә булса да карап утырам. Менә ни? Игътибарны. Менә утырасың да, менә бары тик якриңгә сөйләсәң, теге текәреп. Силкемәскә генә иң мөһим нәрсәдән тыелырга кирәк, ашау һәм эчү ул вакытта. Һәм соңгысы, телефоныңда иң танылган кешенең номеры кемнеке? Иң танылган? Әйе. Салат абыйныкы бар. Шәп. Танылган кеше инде. Бик танылган. Салат абыйны иң беренче күз алдымда тора икән. Безнең тапшыруыбыз менә шундый матур нотада тәмамлана. Минем сиңа кечкенә генә матур гына бер бүләгем бар. Нинди? Менә хәбеләсең. Тагын бер сәгать утырыйк әле, тагын икенче. Тагын бер сәгать утырыйк. Рәхәт. Бу диванда шәп. Матур, кечкенә кәнәфи. Без синең белән кәнәфиләргә утырып матур әңгәмә алып бардык. Әлеге кәнәфигә карап, безнең тапшыруыбызны исеңә алырсың дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, киләсәк менә кунаклар. Әйтәм сезгә дә, килегез, рәхәтләнеп утырыгыз, искиткеч бу кәнәфи. Монсы да истәрек булып кала. Менә шуның турында гына әйтәсем килгән әле. Җайлы, рәхәт, аягын куясың, аягын куймыйсыңмы? Рәхәт монда утыру. Сораулар да җайлы. Җайлы, бик җайлы сораулар. Килегез, бик җайлы. Рәхмәт бик зур синең килгәнеңә. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ социаль челтәрләренә язылырга онытмагыз, безгә лайклар куйгыз һәм комментарийлар языгыз. Без барысын карап, күреп барабыз. Безгә бүген ут кеше, рәхәт кеше, вообще менә супер дигән кеше Илгиз Мөхәддинов килде һәм китте. Рәхмәт чакырганыгыз өчен, кадерле тамашачылар, телевизор караучылар, безнең иҗатыбызны яратканнар.
Сезне яңа килеп җиткән яңа ел белән тәбрик итәсем килә. Әлбәттә инде безне бүгін караганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезгә ничек булса да кәефегезне күтәргәнбездер, ниндидер мәгълүмат биргәнбездер. Сезне барыгызны да бик каты яратабыз. Киләчәктә дә күрешергә язсын. Хуш-хуш. Хуш-хуш.